уақытта, любой мәжілісін башлаған уақытта, обязательно бір қолда микрофон болса, бір қолын көтеруге керек. Былай түгел, міне былай пример, типа, исәнмісіз, открытый позиция болырға тиіш. Типа, мен сізді қазір ұшақлы... Илабай Юлдус болып басырға керек. Исәнмісіз! Басыр үтіріп алып барушылар шабашалып, юқарына төгер шөкемізді, Яршалыдан Руслан Халисов қонақта алып баруш егі. Сәлем, егітлер, Фаил. Сен кім әлі? Кім әлі сен? Закиров Рамиль бит әлі сен? Рамиль Юратан. Қызықлан ғана келіп шығарады. Сонда Руслан білен нәрсе турында сөйлесуге керек. Мені қой бір шақта Шоллыда біздің, мәселен, біз анда жиылабыз олы барушылар. Ну, дуслар олы барушылар, Айнас, мәселен, да, Имин. И біздің просто дуслар бар, мәселен, алар екінші сфераларда эшлейлер. И алар яратмыйлар біздің туйлар турында сөйлешкен уақытта. Біз, чүнки, ну, ол неде яшагеш, ол КВН турында, мәселен, сөйлеше башласаң түкті алмайсың дейді, потому что сен ол теманы білесің, шулай туйлар турында сөйлешкенді яратмыйлар, чүнки біз башлана, ой, айда мына мындай бәйгелер үткәрергә була, мына мындай фишка, ой, мына мындай әйбер кертергә кирәк. Шуңа күрә мин туй турында сөйләшергә әзер. Сәгатьләр буе. Как раз біз өзімізге бірінші конкурс алырбыз. Ойлап шығарабыз, айда. Сезесің, олардың неше қойырда біз ұшырашқа сөйлеша, біздің де конкурстар, де фишкалар. А біз мұнан бір күні сабантуй алып бара башладық та. Все, башлаймыз. И мен аяна келдім, бейтем, нәрсе шлейбіз сондайшы. Нәрселеді. Чет потерялись как-то. Әйде туйдар турында, ғымен алып бару, шушыйдың әліш турындаймы, тенденциялар, қызық өндері фактлар, қызық бақиғаларын ескәт жүрді. Факаплар, мәселен. Факаплар. Сенен бетінде, неше ел старш? Неше, вот... Мен гіл сұрыйлар, короче, мен гіл түрлі сонлар айтам. Потому что қортаясың. Ел сайын сұрыйлар, мен бір елға көбейтіп айтам. Yok, вот білмейм, 2007 жылда, по-моему, мен бірінші бәйгілер өткәре баштадым. Туйны алып бардым, Рамиль білен. Мұңаршы мен алып барайдым, дискотекалар нелер, а туйны вот 2007 жылда алып бардым, получается. И, ну вот, 16 ел. Почти 20 минут. Мен тоже шулай айтам. Шулай вақтыға сенің білен шыйтырған алып барушылар білен бізде дос бетінде. Айназлар, Селенар білен, Бетрайтар, Геменар білен. Амалар бүтін сөй айтыр, что сен өз ішігінен мұқ кайфуыш. Шулай керек та бетінде. Ну вот, бұны білмейм, кімге нешек, мен гіл Рамиль білен де сөйлеш, біз мұнда Шоллыдан Қозанға келгенде машинадан оның турында сөйлештік. Туй турында опять сөйлештік. Да, менің білен туйлар турында ғана сөйлешерге, видимо. Ё, меңа нәрсе ашы, яратқан шығыл, ну, то есть, яратқан движуха, анда туйда сен өзіңні реализовываешь. Мәселен, әлек біз КВНда ойнайдық. Ну, біз сәхнәдә шығыш ясайдық. Шығыш ясағанда сәхнәдә туйларға алай тартмайды. Ну, сен қайтайдың, туйны алып барайдың, просто на кайфе, потому что сен, ну, әлігіне сен кайфанул, сәхнәдә, білмейм, в 1/4 шықтың, ярым финалға шықтың, мәселен. Қазір бит андай возможность жоқ. Қазір біз, сен вот, қойшан сұңғы топқыр сәхнәдә шығыш ясағаның бар. КВН ойнағаның бар. Ой, қатырлаймын дейін қазір. Ну, бір ел, наверное, августа. Вот. Августа біз бір ел әлік шығыш ясағаның. Біз бірге как раз шығыш ясағаның. Да. И вот, менімше, кімнің міне бұл ішігі ябыла, тігі сәхнеге, сен мәселен, сен шығыш ясысың, іші жырлысың мәселен. Гіл жырлысың, тігі туйларда, нелерде, концертларда, сеңа вот жите анысы. На меңа, учитывая, что мен бір қойда шығыш ясалым, менің вот шундай сәхне. Қазір туй ол менің сәхне. Вот. Шуңа күрә меңа мен яратам профессиямды өзімнің. Әлі бұл профессия да түгіл. Просто по сути же. Yok, но она если вот копнуть, ничего профессии болмасын инде. Ну, то есть это же шундай навыклар керек. Институт yok.
Yok, Даже понятно. учебы yok. Понятно, yok. Прикинь, 9 класснансың кетесің и техникум алып барушыға барамын. Диджей отделениесі, алып барушы отделениесі. Интерактивлар бойынша бүгін экзамен. Да, так, бүгін сіздің, так, біздің бүгін паралар, интерактивлар парасы. Интерактивлар парасына тігі. Кімдер бүгін әзір алқыштағы залы? Біз башлаймыз! Бұдай башлана. Конкурс. Бүгін парада біздің егітлер көбірек ме, қызлар көбірек ме? Кім әзірленді әйтіңіз, әйе! Кім юқ әйтіңіз, юқ. Тұтылым, да. Ну-ка, шығалы қауыне табысын. Yok mine Daki экзамен, да? Экзаменде оценка 1 миллиард сәндеріне берелер, допустим. Ёршик берелер. Спрокка 500 сумға шундай сертификат берелер. Yok, шынап еткенде менімше міне шундай институт керек, мәселен. Ол бит, по сути, частный институт было. Мене хазір битінде көбісі школы ведущих ашалар, школы юмора, мәселен, школы нәрседер. Аның барысында бірләштірсәң, шундай образовательный центр, современный образовательный центр деп атасаң, анда, мәселен, направление ведущий, диджей направлениесі бола ала. Сен, мәселен, ведущий ол диджейні да оңларға тиіш, да, нешік аның іші, аппаратура нешік тошырға қоян, оларға аппаратураны қоя. Тоштырырға, мәселен, сіздің анда 5 минут қалды. Да, комиссия қарап тұрады, оған аппарат жара керек, на время. На время. Автомат түтәлер бітті шынды. Разобрать, собрать. Ой, я выход қатығасың енді входны. Input деп yazылған бит аның батарея. Башта усилокны сөндірерге керек аны. Ондырып шығармасын. Или бывает, что психологически. Так, смоделируем ситуацию, и зритель килдес, а? Чёрт! Деп қышқыралар. Твои действия. Да, мен чёрт түгел. Нормально, прикольно. Или жерше бұрылып, міне былай көрсетсең. Жесты вокалиста. Общий звук на гитаре. Микрофон. Мен соңғырау деген. Жоқ, вот мен нәрсеге айтам. По сути, нешақлы не керек, әме? Навык алып барушыда. Сөйлеше білерге керек, дикция керек, аудиторияны тоя білу керек, аны білән ішлей білу. Энергичность, мәзәкләр, юмор ұсталығы керек. Хотя бы анекдотлар білерге. Ну, как минимум. Ну, шуннан башланып. Шуннан башланып, ол базис. Егер де, вот, например, алып барушы профессиясын, историясын қарасаң, ол битінде шуннан башланып кеткен. То есть, изначально давапалар башлап кеткен, анекдотлар білән. Со временем просто келген шундай неге. Мне кажется, короче, анда вот меня бұл институтта, анда мәзәкләр батл башлатса, короче, анда меня икісін ұтырталар, икім көбірек анекдотлар біле. Бірісін сөйлей, короче, икіншісі сөйлей, шундай батл бір күн алып бара, прикинь, шундай бір тоқтаусыз, мәселен, шундай кіші бар, ол 1 миллион анекдот біле. Но анда жюрида жизнелер Алай түгелінде айылмады. Ләнші силады. Жоқ, жизнелер алай айтмей. Жизнелер бұла отырады, бір анекдот бітті де бұларға құралады. Жизнелер көп сөзді болмайлар алар. И олар бітті шөтігі, любой вақытны просто сен сөйлешіп отырасың. Короче, барған не бір татар, и любой вақытны башлап жібері анекдотын тігі. Міне татар дегенде, да? Ол бит вообще гениальный подвязкалар. Мен Сабантуйда болдым, қонағы ауылға қойттым. 2 Сабантуйға да бардым. Бірісі біздің сағат 11-де башлады еді. Ирактағы ауылда, Зур ауылда, аннары біздің еді шулай Зәйір айында 4 ауылға бір Сабантуй, ол қар ел сайын көше бір ауылдан екінші ауылға. То есть переходящий кубок КБК. И мен башта тігі Зур Сабантуйға бардым, анда ауылы барушы болды. А мында келдім, короче, мында 4-те башланайды. Мен 5-ші артына келем, шулық олып барушы. Прикинь, просто тігіннен мында көшкен шулық анекдотлар, сили, шулық бәйгелер өткерем. Думаю, вот молодец вообще. Прикинь, бір күнні, я не удивлюсь, если жидіде бітті, ол жиді түнгі Сабантуйға кетті бір қошын біздің. Көрші ауылға. Көрші ауылға. Ну,
физик яктан ауыр мына бу жүзүнө көрөсүң мисалы бул эки нерсе банты алып барган. Коралы битти, yoны битти. Биз койдук табышлар. Но сен бит импровизация өлкөсүндө, понимаешь? Сен анда әзер программа белән килмисең, сен такой, так, хәзер прощупаем, аңлыйбыз. Шуңа күрә синең энергия күбрәк китә. Аның анекдотлар просто ул чыга, җыр-җырлый. Хоп, чыкты. Менә Сакаллы абыйны күрдем дә, анекдот искә төшеп килде. Килеп төште. Мен әйтәм, вот подвязлар аларның белән. Бөтенләй бергә подвяз бар. Менә теге бала төкергән иде бит. Менә шуның турында анекдот бар. Әнә анда апа утыра ямсыз, шуның турында анекдот искә төшеп. Любой подвяз. Әнә это шипшик. Ладно, без подвяза, давай. Короче, слон турында. Вообще, Даже шуңа фантазиясы жетпей. барма. Yok, сабан туйлар инде ул вообще в принципе бит отличается туйлардан. Вот без бит синең белән сөйләштек, то что ул ну вот кайбер кешенең бәлки күңеленә ятмый торгандыр. То есть вот, например, туйлар. Миңа мәсәлән күбрәк туйлар ошый. Вот если градация ясарга, миңа иң беренче урында туйлар, потому что ну белмим мин туйлар ошый, чөнки анда менә мәхәббәт, то ли мин сентиментальный кеше, белмим. Миңа вот прям мин туйдан соң кайтам и как будто вот хатынны заново яратам, потому что мин күрәм вот ничек башлана ул. Понятное дело, там вакыт үтә, там бытовухалар башлана, кеше онытыла башлый, аны бит онытырга ярамый, кирәк түгел бит инде, гаиләле кешеләрсез. Син тоже аңларга тиешсең. Син күптән уже, син бит күптән уже өйләнгән, имею в виду, син балаң бар. Бу бит әле только 1 ел гына, ну тоже аңлагандыр уже. По-любому теге, ну әйтәләр бит, типа, один и тот же борщ пьешь, типа, да ведь, ну аны бит можно сметана белән ясарга. Аны можно не пить, а Куйрак ясарга можно, аны сыйграк ясарга. Аның эчендә йокларга була мәсәлән шулай эшләгән. Мин шуның турында әйтәсем килә, что миңа туйлар шуңа ошый, потому что монда мәхәббәт башлана ничектер, белмим. Или мәхәббәтнең пиге ул, типа вот алар бит яраталар, алар бит не в тот момент типа, фу, туйдың син вообще, туйдым синнән. Может өйләнәбез уже. Алай килмиләр бит туйга, типа, блин, яратам капец прям. Әйдә өйләнәбез. Әйдә мытырым, вот ну шулай, где-то шулай булырга тиеш. Ну, кай вакыт шулай, или кай вакыт не? Мин балага уздым. Өйләнергә кирәк. Улым өйләнергә кирәк шундый. Мен юбилейлар яратам. Вообще обожаю юбилейларны. Юк, туйларда ошый, ләкин юбилейда ничектер уют бар анда, семейный уют. Вот шундый гына вакыт булырга мөмкин даже. Bilmem, ezgine kişinin şunun kadar alır, nesedir kategoriler iske söyleyip жылап отыралар, допустим, рахат инде, душевность. Кişi жылаганын яратасың. Хәзер барабызда жылы без әйдәгез. Ну, прикольно. Ну, юк, мин тоже яратам, минем юбилейлар икенче урында. Юбилейлар, чөнки менә туй бит ул теге гаилә бәйрәме шулай ук, анда ике гаилә берләшә. И шуңа күрә башта теге притирка бара. А юбилейда бит анда уже все бер-берсен беләләр. О, монсы исерек. Кайта, монсы вообще весельчак. Монсы акча бирми, ну то есть барысы. А вот туйларны, вот если вот градациясы бармы туйларның, например, юбилейларның була бит инде там 50 яшьлек, 60 яшьлек, 30 яшьлек, 45. Вот, например, туйларның да буладыр бит инде там. Например, яшь, менә 20 яшьлек мәсәлән, да. 20 шундый яшьлек. Әйтәләр бит татарлар, яшь чакта, жүләр чакта өйләнеп калырга кирәк. Менә шундыйлар. Ул очракта инде, скорее всего, теге әниләре хәл итә. Так, менә бу алып баручы мотор, әйбәт, алып бара, все шуны алабыз. Вот, или, например... Андылар әс минем. Ну, то есть, градация бар бит инде по-любому. То есть, или, например... Минем өчен, вот, мин үткәргән туйлар буенча әйтсәң, санасаң, миңа ошый иде һәр вакытта да уже менә состоявшийся кешеләр, то есть аларның теге әйтмим, картлар дип, ну 30дан арткан мисал өчен бит, ну по крайней мере, ире и уже үзләре хәл итәләр. Хатыны 14 яшьлек, шундый эшләгән.
Вообще жинди белән. Ну, 14 яшьтән өйләнергә ярый бит уже. Ой, закон буенча. Тешләр куйдырып җибәргән. Аңа тешләр белән бүләгә сиңа. Туктагыз бит 3 төшкә сөйләштек. Бебек чигән. Чигән. Юк, и алар үзләре хәл итәләр bütün вопросларны. То есть теге үзләре түлиләр, үзләре теге решение принимают. И ул чиратта сиңа карата ниндидер претензиялар да әз. То есть син вот нормально сөйләшәсең, адекватно олы кешеләр белән. Мондый теге яшьрәк булган вакытта претензиялар возникает в силу того, что теге күпчелек күрешәсең яшьләр белән, алар вроде бөтенләй бергә риза, но әниләренең дә бүтән кебек, ну, караш ул әйбергә. То есть син әйтәсең, например, таныштыруны уздырмыйбыз, кирәк түгел ул. То есть, ну, ул вакытны күп ала. Все тегеләр, все яра риза. Туйны алып бара башлыйсың, әниләре килә. Нишләп сез таныштырмыйсыз? Таныштырырга кирәк. Ул бит инде ничек алар бит бер-берсен белмиләр. Мәктәптән соң 2 минуттан бит кеше оныта кемнең кем икәнен. Нәрсә кирәк ул таныштыру? То есть, вот, ну, шундый моментлар була, короче. И вот, улы булганда, вот, то есть, уже... Андай моментлар юк. Андай моментлар. Анда уже таныштырырга кирәк түгел. Барысы да белә. Алар уже 10 ел бергә йөриләр. Без барыбыз да бер-беребезне беләбез. Уже. Юк, картлар фикерле дип әйтмәгез, белмим. Ну, таныштыру кирәк инде. Юк, мин дә менә ул әйткән вакытта, минем тоже башта шундый юк инде, ничек таныштырырга? Алар кирәк бит инде таныштырырга. Юк, кирәк түгел димим, но күпчелек очракта таныштыру, әгәр дә вот аның формасы играет роль. То есть нинди формада таныштырасың син. Классик формада. Без яңа формалар уйлап табабыз аңа. Да, вот классик ул бит инде, ну, просто яңа формада вряд ли улы вот әниләрнең аларның күз алдында яңа формада таныштыру. Аларның просто күпчелек очракта таныштыру это менә бу Руслан, безнең Даяртный абый. Менә бу кем безнең әтисенең 3нче туган Нижекамскийдан килгән. Русланнан син кем вообще не придумал. Фаил дигән булай да. То есть, ну вот киләләр, вот шулай. Нигә башламады ул? Да, исемнәре бетте моның. Классика то есть. Рамил бар та. Ансабек нейді, мен жених. Менә бу жених. Мин булам. Давам итим мы там дальше. Хорош. Ну, то есть классика формасында, классик формада. Хотя бы просто таныштырган. Мен бит вообще не против таныштыру. Я таныштырмыйм. Мен сиңа әйттем, что я против. И ул очракта, ул как бы, ну, вот, например, минем туйларда ялкан бар, и эшләгән дә бар. Ну, вот, беренче 3 кешедән соң, кеше уже тыңламый башлый, ул аны хәтерләми дә кем икән. Шуңа күрә төрле формалар, кызыклы формалар уйлап табыра. Ае. Вот. Но күпчелек очракта мин уйлыйм таныштыруның, в принципе, ну, как бы, особо, даже кызыклы формада булганда да, мин думаю, что ул особо, ну, как бы, кирәк. Минемчә, беләсеңме? Булмаса да. Ничек карарга кирәк һәрбер традицияга, танышу манда, котлаулардан понятно, вообще надо избавляться туйда, именно банкетында. Аның формасы имеет значение, но главное у тайминга. То есть самое важное бәйгеләрдә даже тайминг. Вот, мәсәлән, танышу 15-20 минуттан артык булырга тиеш түгел. Әгәр кеше күп икән, син 20 минутка тутырасың. Әгәр әз икән, 10 минутка тутырасың, мәсәлән. То есть аның именно вакытлаша тайминги важно. Бәйге булса, например, интерактив, мәсәлән, или какой-то общий бәйге 10-15 минут максимум. С учетом того, что син алдан интербәлеккә генә типа стендап ише нәрсә сөйләсәң. Ну, то есть заход ниндидер, кызыклы заход булса. Ә бәйге, мәсәлән, 15-20 минут. Юк, менә кара, хәзер бит күпчелек очракта туйларны үткәрәләр анда, ну, минимум 80-100 кеше. 120 дә булганы бар. Ә ничек син сыйдырасың 20 минутка 120 кешене таныштыруны? Тагын да упрощаю. Таныштырмыйм. Юк, мин беләсеңме ничек итәм? Мин кешеләрдән карыйм. Мәсәлән, 50 кешегә хәтле минем бер 2 вариация бар. 50-дән 80-гә кадәр бер вариация гына. 80-дән 120-гә генә бер генә вариация. Мин анда беләсеңме ничек итәм? Мәсәлән, сул якта һәм уң якта яшьләрдән алар анда утыралар. Әтәйләр һәм өлкән апалар, абыйлар. Ну, иң туган, иң хөрмәт иткән кешеләр инде ул да. Мин аларны икесен дә чакырам, 2 өстәлне сразу. Пока алар чыгалар, тиз-тиз исемнәрен әйтәм. Син әйткәнчә беркем дә истә калдырмый исемнәрен. Не надо, чтобы unutma. Вәсимә апа андыга мин дип кычкырып чыгарга тиеш түгел. Алар главный кешегә бит иң мөһим нәрсә. Ул үзенең исемен ишетте.
әнисе, теге ответственный кеше, который претензиялары булмас өчен. Ул опасының или кемнеңдер исемен ишетте. Ул бит аны белә. Ул обманка получается. Ул белә, беркем дә аңламады кем икәнен, ул аңламастан кирәк булса истә калдырыр. Алар чыгалар, и мин типа ясыйм, хәзер бит инде алар ике гаилә, бер гаилә булдылар, берләштеләр. Мин ясыйм ни берләштерә торган бию. Татарларда бал бит булай, беләктән алып булай биюләр. Всё типа әйдәгез татарча бисәләр. 1 минут, рәхмәт, всё киттек. Всё, главный движуха ахырда, и шул вакытта мин карыйм, кем кызык мәсәлән. И шунда мин исемнәрен кабатлыйм. Мәсәлән, күз алдына, типа, карагыз, күрдегезме там Фәрит абый? Фәрит абый вообще мощныймы? Менә шундый дядя сезнең, конечно. Вот только андый кешеләрне мин тагын бер тапкыр выделять итәм, то есть исемнәрен тагын бер тапкыр әйтәм. Дөрестән дә лаеклы кешеләрнең исемнәрен. То есть сен Әгәр получается дә Руслан Албарган төзәсез үзегезнең исемне бергә тапкыр. Ике өстәлне сразу чакырам, исемнәрен Ике ике яктан, яктан, да, ике яктан. И уже сен прикинь, 20 кеше белән таныштырдың. Ну, 3 минут эчендә. И вот шулай, вот 5 блок примерно. Ну, бит инде таныштыру түгел. Менә Вот вот просто именно. потому что он вот таныштыру, ну, түгел, это просто, ну, син зачитываешь имена. Таныштыру бит ул как бы, вот алар күзлегеннән таныштыру бит ул басасың, әйтәләр. Вообще в идеале еще кая эшли, кая килгән и там белмим мин күпме акчасы бар, ну да, күпме акча салган туйга, ну грубо говоря. Ниндидер ассоциация булса, то есть кунак белән ассоциация, допустим, Илгизар Татнефть, ага, то есть мен карап утырам, ага, допустим, Илгизар Татнефть. Истә калдырасың. Бу Татнефтьгә безгә кирәк. Да, син фильтр белән истә калдырасың. Да. Все безнең следователь. Так. Хотя вот синең вариант, типа вот, чтобы угодить, ну, грубо говоря, чтобы алар формасы, алар теге, ну, булды, таныштыру булды. Вот шундый формада. Мин әйтәм аларга заманча форма беренчедән, икенчедән мин аларга әйтәм, бу танышу барыбер беркемнең дә исендә калмый. Аны, ну, аңлагыз, 120 кешене истә калдырырга нереально. Даже если без кич буе һәрбер кеше турында сөйләп торсак, 100-нче менә 100 тулганда беренче кешене или 5-нче кешене уж оныталар 100%. Шуңа күрә ул больше танышу минем өчен. Мин аңлыйм, нинди кешеләр. Вот алар чыктылар, биеделәр, 20 кеше арасында 2 кеше прям, ну, яркий кеше, мин күрәм аларны сразу. Безгә бит андый кешеләр кирәк. Блин, беләсез, мин вообще исемнәргә хәтер начар. Тоже вообще. Допустим, таныштырганда әйткәндә, бозың истә калдырырга кирәк, и все, онытасың. Исен туй буена. Афу итегез. О! Как-то проценты бар начальник. Мин настолько Яшьләр, кияүләр кәләш, вот все. Минем настолько начар, мин вот әтиәниләрнең исемнәрен кай вакыт теге, так, барасың. Так, Әсхат белән Фирүзә, все так. И пока уртага барып җиттең, уже кияүнең әтисе белән әнисен чакырабыз. Ну вот, думаешь, ну, мана же исемнәр белән матур итеп Не факт вообще, не факт. Прикинь, ну, то есть, минем вот Ул бит синең генә загоннарың. Мин тоже шулай уйлыйдым элек, исемнәрне карыйдым. Мин хәзер исемнәре булганда әйтәм. Кайбер чакта даже исемнәрен белеп просто әйтмим. Вообще пофигу. Барысы да аңлый әтиәниләр. кой вообще чакырмый. Чакырмыйм вообще да. Мин вообще ниттем берсендә бер шундый шара инде, хәзер. Дәрәҗәлерәк дип әйтим. Мин дуэтташный бер хатын кыз белән. И бу хатын Гүнә Сафаров. юк. Олдан фотографияларын тапкан, шушы генеральныйларның иләрнең, короче, фотографиялар, 100-гә запомнил исем фамилияларын. И тегеләр киләләр, короче, о, исәмез фәлән-фәләнович. Тегеләр, ничего себе, не таныйлар сразу. Исәмез фәлән-фәләнович, проходите. И мне черт с макрыта ваш список белән куям. Фәләныч? Фәләнич. Ике фәләнич. Капесаларны. Ике Фәлән Фәсмәтич. Үтче обыйсаларны. Фәләнич. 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 Да, юк. Андый кешеләр турында ишеткәнем бар. Андый фотографияларын, исемнәрен истә калдырып, кем булып килә. Ерак йөрүсе вот ул миңа сөйләгәне то, что ул туй алдыннан сорый яшьләрдән фотографиялар, типа дусларының, туганнарын и прям, ну, тоже иренә, короче, то есть иренә и, может быть, конечно, была она сөйләгән булган. Может, ну, то есть может, бер тапкыр гына әйткән. Ну, типа вот иренә
и потом уже туйда исемлеп обращается, то есть вот кунаклар келесин этмешли, там, Френч, салям, там, то есть и вот он говорит, типа, добавляет прям уже как будто син свой, типа. Вот, и она сам, Булат Байрамов, Албаргамбр туйдамен тоже был, и он тоже шулаял, короче, прям, бүтінісінің исемнәрін етіп, мен прям удивлялся, он прям үстелел на келер, һәр берсіне исемлеп обращается уже. То есть, прикинь, вот сен утра бір үстел 10 кішілер, и ол 10 кішіні де может исем білән. А прикинь, тройняшкалар утра, короче. Онда уже все. Блин, Була шундай аудитория, олар особо харакеттермен особо балдашмалар айтмайлар, и сен думаешь, все, провал, ну что, не залетает. А потом шумын қадар сене благодаря тоқпайды. Ше болды, бұлай болғаны ебай, вообще, прям. Вот шуның турында да айтасым келер, что зритель түрлі була. Қойбір зритель бұл теге эмоциональный, сразу алқышлы, күлә, білесіздер бит, қойбір шақта туйдаш. Шығасың, просто шығасың, типа, исәнміз, все, мына шылай қоршы алалар. Туғаннар түгіл. Менің туғаннар түгіл. Сенің туған күнің. Да, менің туған күнімде, да. Фотосессия ұзағырақ болған, ала, кімді багаждеңде болған деген. Қойбір шақта шығасың, типа, қайырлы кеш, там, исәнмісіз. Все. Или... Мына бұлай кімдір, бір кіші. Да, хазрет. Біздің, кстати, егітлер күттен түгіл, короче, қызық хәл болды. Мен никахлар алып бармын. О, биік сирек алып барам. Потому что менің бәйе зур, никахлар яраталар бәлекей бәйелі алып барушыларына. Бәлекей бәйелі. Менің зур. Аларныкі бәйелі. Неше сенің міне бәйең? Бірнеше сантиметр бәйең? Чё, бәйелі? Бәйелі чағыштырмын, да? Да, мериться будем. Әйдә үстелге шығарырыз бәйелі. Мен алдым, короче, никах. Бәйе бойынша да үтті олар. Мен де үттім. Аларға заманша никах керек еді. И хазрет келді, короче, хазрет еш егіт, прям реально еш, ну, бір 25-6 еш тәмеген. Тоже соқалды шундай, түгәрек битлі шундай, білесің. И ол келе, короче, менің фоткаларым қарым, ол типа алып барушы кебі. Ол өзі айтады, типа, если что, мен никахны оқиды аламын, алып бара аладым. Да, могу зачитать рэп, мәсәлән. Могу стриптиз танцевать. Ну, шундай да, многофункциональный егіт. Хазретлер турында алар әйтергә керек түгел, но возможно, аның егәне бар, когда оңларсыз. Ол, короче, келе, мен такой, о, сәлем, ну, там, исәмсіз, он такой, танымадың, что ли, сен мені? Мен там, ну, что-то, ну, как, бұл шақта танымадың, когда прям прямой сен бит. Ну, битігіз таныш, конечно. Искать түшір алмайм. Мен бит этот Рузил Ихсаны білен равновесие түркімінде жырладым. Исендеме әлмәттә шундай не бар еді? Равновесие деп аталайды, группа шундай алар, типа, не шундай жырлар, ну, такие не пацановский жырлар жырлыйдылар енді, равновесие бит алар. Гармония, равновесие, в ресурсе, алар шундай егітлер еді, короче. И ол келе, я такой, о, нифига себе, думаю, хазрят болған бұл қара, ну, шундай резко смена, да? Думаю, ярар, как бы это. Меня это хазрят примерно 40 минут, бір сағат оқи никахны, примерно. Шумай, я такой, яры. Все, меня она объявил, раскачал, ушел, короче. Утром 10 минут утты, мен такой, думаю, ошарға, что ли, думаю, яры. Ошим салат, короче, такой, ошадым 15 минут утты уже. Думаю, шығып, қуарарға, что ли. Ну, қызық бит енді, неше болып бара, бары-бір нетипичный хазрят. Да, мен, короче, шығам дегенде, такой, думаю, берели су салам, короче, су іше башным, меня забегает официант. Он закончил. В смысле закончил? Выбегаю с утра, елмайып. И бүтінсі мені күтті, прикинь, 15 минут өтті. Мен такой, хай, рахмет, тайдагыз, башлыйбыз, ну, анда ошарға башлылар бит енді. Ошарға башлылар. И потом, короче, только утра, ошны ошады да бұл, второй күтті бұл, короче. Мен думал, деген 15 минут ол, потому что, ну, бәлкім, екінші никах бардыр, аларын бит тоже плотный график, хазретлер бе олар келелер, тизгінаушылар да кетелер. Жоқ бұл утра, короче. Әлі бит ол, вот сәйір әйбір ол, білмейм, мен бары-бір оңламайм. Никахта, понятно, ол яшьләр янында отырға тиеш баштан. Но аннары кетерге мүмкін бит, ол, может бит, әтеңгілер білән отырға спокойно ошарға. Ол прям главный үстелде утра оша балар білән. Это нормально, да? Вот традиция что? Или юг? Ну, шылай утрайды, оши, второй ошады бұл, короче, утра. Уже программа башланды бұл, программа қарай, короче.
Я такой думаю, блин, қошан кетем екен ол, короче. Потом әзгіна программа Кітап болды да. оқуды еще. Ну да, типа, біздің білен хазірет. А мен сүгінем тойларда обычно. Оның янында сүгінерге яраймын. Емінде шаяртам, мен сүгінмеймін. Вот, шундай история просто охыры қызықты білен. Yok, в итоге киттемісің енді? Кетті, Аллаға шүкір, кетті. Равновесиені топты да кетті. Оның урнына Розель Ихсанов келді. Ну, 40 минут заклада был, наверное, вот на это как раз. Он барам, 30 минут қарим әлі. Ошын. Yok, қызық вообще, теге, ол жыршейді. Аннары олып барышы болды. И хазірет. И аны бит әлі рекомендация білен алып келгендер. То есть мында ресторанда, анда еш теге Булгар милли заллары бар бит, Русский дворецта. Анда вообще еш алып баралар, или үткәрәләр никахларын. Анда күндіз никах, кеш белән туй. Күн прям отнаға 4 никах, мәсәлән, 5 никах һәр бер залда. То есть аларның прям, ну, тәҗрибе алар бардан бүтін ниләрне, бүтін хәзрәтләрне беләләр. Бүтін хәзрәтләрне ашатканнар уже. Уже хәзрәтләр аларга килеп просто аш укый, просто ашканда, иткәндә просто. И алар бит аны, ну, рекомендовать иткәннәр, заманча типа шундый. Просто смешно сөйледім, анда хәзрәтләрне келесі жылға мәшит бұрыл, скорее всего. Шундайға ұшаған ол, шынап та. Анда қызық еще, қызлар никахта бит. Аларның киімдері де екінші никахта официантлар нелер, скромнырақ киініп жүрелер. Анар мында разрез, Кешке. Хуже только скромный платье. Анда қызлар никахта. Қызлар матур. Yok, вот никах, ол прям принципиально сенің үшін ойырыла, да? То есть, по сути, битінде ойлап қарасаң, той білән никахны ұшаған, анда етінде, ну, шумей прям нық зур айырма, ол енді салмай кіші, то есть, понятно, что халяль. Ол вообще не проблема. Мен ойнық туйларды алып барам, ойнық мәжілістер боланда, корпоративлар, түрік компаниялар алар бит ішмейлер, бұнмен анда. Или просто компанияда, мәсәлән, анда мусульман директор, алар тоже ишмиләр. Нормально вообще үтә. Просто син дөрес әйттең, менә туйлар турында сөйләгәндә, яшь парлар, өлкән парлар никах у әти-әниләр өчен күбрәк. И анда бик күп теге нидер правилалар, нидер әти-әниләргә, мәсәлән, бу никахта кәләш белән кияү, алар татарча авыр сөйләшәделәр. Кияу әйбәт сөйләшәйді, аның татар гаиләсе, аның тоже киленнең татар гаиләсе. Ну, алар теге, маңкортлар теге, татар телен онытканнар, ну теге, сөйләшә, әле алай-былай гына, аңлый ул, аңлый. А монда прям әнисе татар садигында воспитатель булып укый, эшли, балаларга укый. Оман укый әле. Воспитатель булып әкият укый. И менә монда әнисе ике туйга 3 көн калды, короче. Миңа невеста яза. Сезгә, короче, минем как бы әни, ну, грубо говоря, кияүнең әнисе шалтыратырга тиеш. Руслан, пожалуйста, сез инде теге, по-русски она все это говорит, естественно. Руслан, пожалуйста, теге, сез инде этот не делайте татарскую, ладно, меня, ну, нам не нужно татарскую, у нас и гости русские будут там, да. Ул бит никах туе получается, как бы, типа, берләштерәләр бит хәзер. Мен такой, ладно, говорю, справимся, не проблема. И меня әнисе шалтырата. А мындай әниләр, вы сразу поймете, такие, которые... Руслан исәнмесесе, мин Булатның әнисе. Юк инде сез ачуланмагыз инде. Юк инде, менә татарча кирәк. Менә шундай әниләр бар бит. Булатның сүрүм. Менә шундай әниләр. И мин шундай, блин, мин аны аңлатам, короче. Мин говорю, беренчедән сез бит аңларга тиеш. Яшьләрнең үзенең не бар видениесе, да? Алар ничектер күрәләр туйны, аларга ничек комфортнырак, кунакларга ничек комфортно, анда бит рус кешеләре дә булачак. Мин әйтәм, әйдәгез былай әйтәбез. Мин татарча да, русча да алып барам, ике телдә. Кайбер чакта дублировать итәчәкмен, и сезгә карармын. Сезгә карасам, сез миңа әйтегез, типа, нормально татарча или күбрәк кирәкме? Диджейлар кебек, вокалистлар кебек. Ана така. И сүзләр дәрәҗәсе.
в итоге, мен ана бір тапқырда парамадым. Ну нормально, мен ана білесің неше парадым. Мен алып барам, көз салам. Ага, күлі, мәселен, елмая, то есть нормально все аның үшін. Не так елмайды ма? Қалғандары нешек мекен, андай түгіл. Нормально, расслабленный, күлейді, поэтому мен түгіл, ну все Но нормально. көпшілік бит инде білесің, вот ол требованиялар, ол менә шалтыратулар алып баручыга. Безгә менә булай кирәк дигән әйбер, мин уйлыйм, ул әзерләнгән вакытта булган нервоз аркасында. Әтиәниләр теге безнең бит инде әтиәниләрнең поколениясына аларның вот шундый установка тора. Кеше нәрсә уйлар. Кеше алдында оят булмасын. И шуңа күрә алар инде менә булай итәргә кирәк. А процесс когда башлангач, ол может быть ярты әйбер турында оныта да, ул кирәк тә түгел, может быть анда даже син русча гына алып барсаң. Шундый шәй булды дип әйтә. Алар сан менә мин бәлки дөрес эшләмимдер инде, кем белә бит. Алар борчылалар, син күп сорыйлар, бусынчы була. Син тегә багынасың, но син алып барганда, допустим, үзеңчә эшлисең бөтенләй, допустим, киришница булган ки. Алар аны сизмәячәктер, алар анда карамаячак, уйламаячак, әйбәтләр булсачак. Алар аны сорыйлар синнән менә хәзер, чөнки алар аның өчен борчыла. Шуңа күрә инде яшьләр белән дә очрашканда да борчылмагыз, типа. Сез хәзер уйлыйсыз, менә шулай булачак. Ул хоп тиз генә үтәчәк тә китәчәк. Һәм теге сезнең күпчелек кайгырган әйберләрегез моменте теге сизелмәячәк тә. Аның өчен, по сути, ул бит КВН нишасына килсәң дә, белмим, җырлар, алып бару нишасына килсәң, иң мөһиме ничек син башлыйсың. То есть вот менә башында әгәр син 1-2 минутта КВНда кебек, әгәр дә син тамашачыга ошасаң, свой үзебезнең егет, теге простой егет, теге теләсә нәрсә сөйләми, бар бит инде теге пошлый шуткалар әйтәләр. Әгәр дә алар менә шул 5 минутта сине кабул итсәләр, все дальше вообще пофигу, анда все идет по накатанной. По сути, әтәниләр дә шулай, алар беренче 5 минут сине такие, ну нормально сөйләшәк. Алар бит когда әтәниләр әйтәләр, без алдык, мәсәлән, там Руслан Харисов. Татарга ошамаган блядь. Ну вот не Фаил Баязитов гафу итегез, конечно. Фаил Баязитов татар егете, а Руслан Харисов непонятно вообще кему. Татарча ничек сөйләшә, вообще ничек алып бара ул, ничә яшь аңа. Фотографиясын күрсәтәләр, сакалы бигрәк. Мало ли что, да? Хәзрәт микән бу? Хәзрәт, может, укыйда еще нормально булыр иде. Укыса. То есть алар башта белмиләр. Шуңа күрә мин бер чакта әйтәм, әйдәгез встречага, чакырыгыз әтәниләрегезне. Әгәр сезнең шундый борчыла торган, менә шундый теге бүтән җиргә, бүтән әйберне белә торган әтәниләр икән, разбавьте аларның нервозны. Алып килегез, мин аларга сөйләячәкмен. Алар сразу тынычланалар, и все. Синең сүзләрне нәтиҗәләсәң, то есть вот миңа калса, яшьләр белән һәм кунаклар белән бер волнаны тутырга кирәк. То есть именно менә бер vibe, менә шундый теге ниндидер синең кешеләр булырга тиеш. Что про синең теге волна, vibe тагын нинди? Бер concentration. Короче, бер condition да бар. Әгәр дә туйга бер condition да килсәң, тогда вообще атас. Менә нәтиҗәләр. Борчылырга кирәк, но аның кадәрен түгел, В меру барысында баланс кирәк. Монда алып бару өчен сайлаудан тора. Мисал өчен, гомумән нәрсә нигә алай дип әйтүем. Без икәү эшлибез икән дуэтта. Без яшьләргә эшне җиңеләйтергә тырышабыз. Борчылмабыз, без карарбыз. Кунаклар менә буларда ничек торыр икән, без фотка төшкәндә борчылмабыз, без карарбыз. Кухня мәсьәләсендә типа борчылмабыз. Хәлиттер примерно нәрсәдер ярдәм итәргә тырышабыз. Халыкка ошар микән, менә яшьләргә дә кирәк ошау анарсан инде өлкәннәр дә булаларга да ошар микән. Без проблем все, борчылмабыз. Программа өчен ни өчен ошар? Без ипотека алдык, безнең менә түләргә кирәк бойны борчылмабыз. Беренче мәхәббәт көндә нишләр үзем микән? Борчылмабыз. Аннары соң нәрсә нинди киңәшләр бирерсең син? Үзең бит инде син башы бик күп. Яшьләргә борчылмагыз, барысы да әйбәт була, беренчедән. Но беләсеңме, мин менә син сөйләгән вакытта да уйладым, һәрбер алып баручы, по сути, аңларга тиеш. Әйбәт алып барамы, ул юкмы? Барыбер, ну теге дистанциядагы оценка булырга тиеш, ну типа әйбәт алып баручы или начар алып баручы. Начар булсаң син китергә тиеш или
үйренерге керек, яхшырырга керек. Әйбәт булсаң, сен получается просто үзеңнең тамашачыны табырга керек. Или наоборот, тамашачы сине табырга. Аны ничек аңларгасың син яхшымы юкмы? Количество заказов. Бездә бит наоборот. Вот менә кем начар алып бара, ул үзенә нык ышана, кем әйбәт алып бара, ул үзенә бик ышанып бетми. Ул, соответственно, тегесе начар алып бараны үзенә ышана, и вокруг него тоже, аны янында тирәлек кешеләр тоже нык ышаналар аңарга. Миңа вот бер фраза, урысча фраза ул инде, мен ничек тәрҗемә итәргә белмим. Миңа бер фраза ошады, короче. Давайте помогать продвигаться талантливым людям. Неталантливые пробьются сами. Да. То есть, миңа нәрсә ошый, талант, хәзер мин талантлы, талантсыз дип әйтәсем килми, мин нинди или там не про это говорю, а вообще реально бар андый кешеләр просто пробивные. Син карыйсың, вот, бер нәрсәсе дә юк. Вот честно, непонятно нәрсә просто уверены в себе. Это тоже талант. Конечно. Ул определенный талант үзеңне подавать итү. Минемчә, алып баручы өчен уверенность ул беренче урында торырга тиеш. Потому что синең ничек кабул итәләр, шуннан тора. Мин күп кенә алып баручыларны беләм. Мин аңа карыйм, думаю, ничего особенного, аның заказлары тоже күп, потому что аның үзенең публикасы бар, тамашачысы бар. Потому что, возможно, ул чыга и анда по-другому раскрываться итә. Или ул шул хәтлек простой, или шул хәтлек пробивной, что ул һәрбер кеше белән теге нигә общениега кирип, и шундый атмосфераны. Самый главный бит ул атмосфераны ясарга. А ничек син ул атмосфераны ясыйсың? Җырлапмы, көлдертепме, җылатыпмы анда, или просто оралашыпмы? Неважно. Һәрбер алып баручының үзенең тамашачы табыла в любом случае. Потому что кемгәдер бәясе ошый, типа, ул күп алмый. Кемгәдер ошый, что ул җырлый да, алып бара да, уже круто. Кемгәдер ошый, что ул ике телдә алып бара. Кемгәдер ошый, что ул юморист. Кемгәдер ошый, что ул, белмим анда, пародиялар ясый. Кемгәдер ошый, что ул гелнитер конкретно бу туйга импровизация яза, мәсәлән. То есть, нәрсәдер ошый, неважно нәрсә. По сути, задача һәрбер алып баручының задачасы шундый. Син бу туйда эшләгәндә, мин сразу яшьләргә дә аның турында нидә очрашуда әйтәм, беренче очрашуда. Минем задача бу туйда сезне шаккатырырга юк андый задача. Минем задача, минем янымда, минем потенциаль клиентлар. Мин алар өчен ясыйм бу туйны. Сезнең өчен понятно, но алар теге бәхетле булса, сез дә бәхетле булачаксыз. Потому что, яшьләр өчен бит типа, алар көлеп утырса, кунаклар булар утырса, аларга ошамачак. Мәсәлән, жених невеста белән көлмәсә, бөтенесе бут. Көләләр прям, не могут, рәхәт аларга. Барыбер, ладно, сезнең туйгызны алып бардым, сезгә ашарга тиеш иде, потому что кунаклар көлде. Ошамаса ул әйтер, миңа что-то, не зашло. Андый бар иде безнең тоже. Сезнең андый бар идеме? Акчагыз түләнгән. Ладно, акчаны гына бирегез, пожалуйста. Яшьләргә киңәш итәсем килми, алар инде үзләре сойларга тиеш. Менә алып баручыларга матур булыгыз. Матур үз ортагыздан карап йөрегез үзегезне. Теләсә нәрсә сөйләмәгез. Авызыгыздан пычрак сүзләр чыкмасын. Нәрсә просто эчмәгез, тартмагыз. Кызлар белән эшләү киеп бирмәгәндә. Башта өйлән, аннары йөр. Хорошо, өйләнешегез. Өйләнешегез, алып барыгыз туйлар. Вообще, яшь алып баручылар безне тыңлап, вот сезнең не получается дип теге не завязывайте, барыбер ничектер ошый икән ул өлкә. Ул өлкәдә үсергә кирәк, ул өлкәне аңларга кирәк. Иң мөһиме үзеңнең яраткан эшеңне эшләргә кирәк. Яратырга кирәк эшеңне. Самое важное. Әгәр нәрсә беләндер килешәсез икән, нәрсә беләндер килешмисез икән, дидер сорауларыбыз бар икән, бәлки индидер дөресен профессиональ сорауларыбыз бар икән, языгыз комментарийга, без сезгә җавап бирәбез, Руслан үзе киреп язачак. Да, әгәр сез карадыгыз икән, вообще булмый карадыгыз икән. Рәхмәт беренчедән. Икенчедән, все. Рәхмәт. Рәхмәт, пока.